Эфирде яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда Роза Хабибуллина алга таба койбир темалар турында. 5 еллык проблеманы тиз арада хәл иттеләр. Украина кочаклары Люльковичлар гаиләсе әгъзаларына паспортлар тапшырылды. Чаллыга танылган фин актеры телевидение алып баручысы Вилли Хапасылы килде. Чит ил кунагының максаты ниде? Шәһәр картиналар галереясында яңа күргәзмә ачылды. Анда Мета-3 иҗат берләшмәсе рәссамнарының эшләре куелган. Күргәзмәне беренчеләрдән булып Римма Султанова күреп кайтты. 5 еллык проблеманы тиз арада хәл иттеләр. Украина кочаклары Люльковичлар гаиләсе әгъзаларына паспортлар тапшырылды. Без моңа кадәр Донбасс кочаклары күп балалы гаилә турында сюжетлар күрсәткән идек. Люльковичлар Россия гражданлыгы алу проблемасын хәл итүдә ярдәм сорап 20 июньдә булган туры элемтә барышында ил президенты Владимир Путинга мөрәҗәгать белән чыкты. Лилия Гатина дәвам итә. Озак көтелгән паспортларны Люльковичлар гаиләсенең 3 баласы Екатерина, Ричард һәм Джимми алды. Документлар тапшыру тантанасы Үзәк полиция бүлегендә узды. Гаилә әгъзалары өчен бу сюрприз булды. Паспортларны алар бүгенгә әзер булачагын белмәгән. Мы были в шоке. То, что нам сегодня прям сразу дали паспорт, мы не ожидали так быстро получить. Впечатление, но самое приятное, естественно. Да. Неожиданно как-то это все. Мы очень рады, счастливы, что мы теперь граждане Российской Федерации. Люльковичлар гаиләсе Чаллыга 2014 елда Украинаның көньяк-көнчыгышында хәрби хәрәкәтләр булган районнан күчеп килә. 20 июньдә Владимир Путин белән туры элемтә барышында күп балалы гаилә башлыгы Владимир Люлькович Россия президенты гражданлык алуда ярдәм итүне сорап мөрәҗәгать итте. Паспортлары булмау сәбәпле ир-ат рәсми эшкә урнаша алмаган. Мы, конечно, были слегка в шоке, когда они паспорта пронесли. Мы ожидали немножко другого. Просто такими темпами они начали все делать. Большое спасибо подполковнику Викулову, который нами плотно занимался все эти дни, всем сотрудникам ФМС нашего отделения. Президент белән туры линиядан соң Люльковичлар гаиләсе Россия ватандашларын ирекле рәвештә Россия Федерациясына күчерергә ярдәм итү буенча дәүләт программасына кертелде. Кирәкле документлар рәсмиләштерелде. Бу 3 балага гадиләштерелгән тәртиптә Россия гражданлыгын алырга мөмкинлек бирде. Хәзерге вакытта күп балалы гаиләнең башка әгъзаларына да документлар рәсмиләштерү буенча эш алып барыла. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Татарстан Дәүләт Советына депутатлыкка кандидатлар тәкъдим итү төгәлләнеп килә. Республика үзәк сайлау комиссиясе мәгълүматы буенча 1 июльгә барлыгы 166 кандидат тәкъдим ителгән. Аларның 126-сы сәяси партияләргә карый, 40 кеше үзен тәкъдим иткән. Чаллы округ сайлау комиссияләренә бу көнгә 19 кеше документлар тапшырган. Кандидатларны тәкъдим итүнең соңгы көне 7 июль. Машина йөртүчеләргә бу көннәрдә аеруча игътибарлы булырга туры киләчәк. 5 июльдә кичке сәгать 8-дән 7 июль көндезге 12-гә кадәр Сорман трактынан Низамеддинов урамына кадәр Йорчаллы проспекты буенча автомобиль юлында хәрәкәт туктатыла. Бу 4-нче поликлиника тукталышы янындагы трамвай кичүләрен төзекләндерү эшләре белән бәйле. Машина йөртүчеләргә вакытлыча юл билгеләренә игътибарлы булырга киңәш ителә. Кайбер микрорайоннарда кайнар су бирүне вакытыннан алда туктатачаклар. Йорчаллы җылылык шелтәрләре компаниясе опрессовка сроклары үзгәрү турында кисәтә. 3-нче һәм 4-нче этапның урыннары алышына. Әйтик, 9 июльдән 23 июльгә кадәр турбаларга сынау уздырыласы йортларда бу эшләр августка күчерелә. Ә инде августта опрессовкага эләгергә тиеш булган йортларда кайнар су бирү июльдә үк туктатылачак. Шәһәрдәшләр 9 июльдән уңайлыкларсыз калачак. Мәшгульлек үзәге яңарачак. Бинада ремонт үткәрү өчен дизайн проектка тендер игълан ителде. Биредә мәгълүмат бирү һәм көтү зонасын яңартачаклар. Холга су кулерлары, үз-үзеңә хезмәт күрсәтү автоматлары, электрон чират терминаллары, видеоматериаллар трансляцияләү өчен телевизион экраннар урнаштырылачак. Балалар почмагы булдырылачак. Моннан тыш әңгәмәләр бүлмәсен, психолог, гражданнар белән эш кабинетларын, шулай ук 3-нче катта конференц залны яңартачаклар. Дизайн проектны Татарстан Республикасы бюджеты финанслый. Бу якынча 162 мең сум булачак. Россия тамашачысы аны особенности национальной охоты «Любовь в большом городе» фильмнары аша белә. Вилли Хапасылы Татарстан турында 10 фильм төшерергә тели. Максаты безнең милли гореф-гадәтләрне, культураны Европага таныту. Чаллыда ул нәрсә белән кызыксынды, кайларда булды, бу хакта безнең сюжетта.
Şalı bilen tanışu KAMAZ zavodundan başlandı. Villi Haapasılı tüp konveyerini qaradı, işçiler bilen aralaştı. Anı her jirde öz iteler. Ama Tatarstanda bigrekte жылы kabul ettiler diye aktör. Tatarstan'a barın niyeti küpten tuğan. Finlandiyada Tatarlar cemiyeti bir güçlü diyor. Uyuşma 150 yıl devamında işlep kele. Anda hazır 1000'e yakın kişi iseplenir. Tatarstanda türlü milletvekilleri dus yaşı. Bu bik yakşı көрүнүш деп бейли Вилли. Вот как вот разные культуры, разные народы, разные религии живут мирно, спокойно, как вместе. Вот это был один из целей моих поездок. Естественно, я это знал, что я здесь это найду. Ну, все это как-то подтверждается еще раз, много раз, и поэтому это на сегодняшний день в нашем мире это такая очень, очень важная история. Потому что, чтобы вот можно так, при желании можно жить мирно и дружно. Şallağa kadar kelip KAMAZға отырмай қалып боламысың. Ерту құқықы болмаса да Финляндия қонағы ауыр yük машинасын ерлеп қараға болды. Римма Султанова, Константин Величко, Ленар Султанов, Яңалықлар. Татарстан драматургларын продвижение 2019 бәйгесендә катнашырга чакыралар. Җиңүчеләргә дипломнар, истәлекле бүләкләр һәм 7-10 мең сум күләмендә акчалата премия тапшырылачак. Гаризалар 15 августка кадәр кабул ителә. Һәр номинациядә 2 урын билгеләү күздә тотыла. Шорт-листка эләккән пьесалар киң җәмәгатьчелек каршында укылачак. Бу сентябрь ахырында узар дип планлаштырыла. Укулар нәтиҗәләре буенча экспертлар советы ноябрь аенда куелачак. Эскизлар өчен әсәрләрне сойлап алачак. Бәйге иң яхшы пьеса, татар телендә иң яхшы пьеса, төбәкнең иң яхшы пьесасы номинацияләрендә уздырыла. Картиналар галереясында Мета-3 иҗат берләшмәсенең рәсемнәр күргәзмәсе ачылды. 1979 елда Чаллының яшь рәссамнары үзләренең клубларын оештыралар. Тора-бара улы Зурая, Ныгый рәсем студиясын КАМАЗ заводы финанслый. Мета-3 рәссамнары иҗат иткән әсәрләрнең бер өлеше картиналар галереясы фондларында саклана. Һәм менә берләшмә оешуга 40 ел тулу уңаеннан аларны халык хузурына куйдылар. Тулырак хәбәрчебез Римма Султанова репортажы. Күргәзмәдә 114 картина урын алган. Биредә Мета-3 иҗат берләшмәсенә кергән 10 рәссамның иҗаты белән танышырга була. Алар барысы да картиналар галереясы фондларыннан. Күргәзмәдә төрле стильдәге картиналар куелган. Биредә һәркем үзенә теләгән эшне сайлап карый ала. Мәсәлән, Валерий Михайловның реалистик эшләре. Рәсем студиясы 20-10 КАМАЗ тулай торганда урнашкан була. Уку класслары, остаханәләр 2,5 катны били. Рәссамнар үзләре иҗат итү өстенә балаларны һәм зурларны рәсем ясарга өйрәтәләр. Студияга теләгән һәркем йөри ала. Рәссамнарның саны арта. Мета-3 иҗат берләшмәсен озак еллар Сергей Кузьмин җитәкли. Бик күп зур художниклар килеп чыкты шулардан. И булар безнең шәһәр өчен бик күп нәрсә яхшылык эшләделәр. Шәһәрнең сәнгатен күтәрергә бик зур булышлык күрсәттеләр менә шул художниклар. Яңача типтә эшләп менә яңа стильдә күрсәтеп, инде яңалык кертеләр дип әйтәм. Менә шуңа күрә яшь рәссамнарга менә юл күрсәттеләр, ничек рәссамнар нинди булырга тиеш менә хәзерге заманда 90-нчы елларда инде. Мета-3 берләшмәсеннән Сергей Кузьмин, Рөстәм Латыпов, Владимир Мышев, Валерий Вор, Геннадий Шмаков кебек танылган рәссамнар чыга. 90-нчы елларда оешма таркала. Рәссамнар төрле шәһәрләргә таралалар. Әмма аларның гаҗәеп төрле картиналары Чаллыда кала. Сез аларны картиналар галереясының олы залында күрә аласыз. Күргәзмә август башына кадәр эшләячәк. Римма Султанова, Ленар Султанов, Яңалыклар. 3 июльдә ЮХД хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгели. Эчке эшләр идарәсе составында дәүләт автомобиль инспекциясы буларак әлеге бүлек 1936 елда оештырылган. Бүгенге көндә Чаллының юл хәрәкәте иминлеге инспекциясы хезмәткәрләре шәһәрдә генә түгел, ил һәм дөнья күләм чараларда да иминлек сагында торалар. Нәтиҗәле хезмәтләре өчен алдынгы сафларда саналалар. Юлларыбыз имин булсын дигән теләктә без дә ЮХД хезмәткәрләрен һөнәри бәйрәмнәре белән тәбрикләүләргә кушылабыз. Бүгенге менә мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Аптека «Апрель» с экстремально низкими ценами. Лизабакт 30 таблеток по карте программы лояльности всего за 199 рублей. До 15 июля УЗИ бесплатно при обследовании уролога. Альфа-клиник. Восстановление потенции, устранение преждевременного семяизвержения, лечение простатита. 200-222.